Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Менә Алла Тәгалә җирләрне, күкләрне, җир белән күк арасында булган бөтен нәрсәне адәм баласы өчен яратты. Менә Коръәндә хәтта шундый аят бар, Алла Тәгалә җирне бишек шикелле итеп яратты диеп. Өйгә бәбәй кайтасы була, бала кайтасы була. Бишекне һәм балага кирәкле бөтен нәрсәне әти-әни әзерләп куя. Менә шуның шикелле Алла Тәгалә җиргә адәм баласын китергәнче, адәм баласына нәрсә кирәк, бөтенесен җирдә әзерләп куйды һәм камил сурәттә кешене яратты. Һәм инде менә без үзебезне кеше дип әйтәбез икән, менә шушы Алла Тәгалә безне камил сурәттә яраткан. Менә фәрештәләрдә безнең акыл бар, нәфес юк, хайваннарда нәфес бар, акыл юк. Менә кешедә нәфес тә бар, акыл да бар. Кешене өч өлештән тора дип әйтеп була, әлбәттә. Менә кешенең иң беренче тәне бар. Менә безне Алла Тәгалә тәнебезне бар итте шушындый камил рәвештә. Кешенең җаны бар, кешенең акылы бар. Акыл белән зиннәтләп, безне бөтен мәхлукаттан өстен итеп куйды. Менә өй хәтле фил дә акылы булган аркасында кешегә хезмәт итә, бармак башы хәтле бал корты да акылы булган арасында кешегә хезмәт итә һәм кешенең бөтен матурлыгы да акылында. Һәм инде акылны баетыр өчен, акылны зиннәтләр өчен Алла Тәгалә гыйлем бирде. Алла Тәгалә менә безгә Адәм галәйһиссәламгә үк беренче гыйлем итеп фәнне бирде. Әле пәйгамбәрлекне җиргә күчерелгәч кенә бирде. Иң беренче менә фәнне бирде. Бөтен бөтен фәннәр теге әле Аллаһ Тәгаләгә илтә. Чөнки менә карасаң, бөтен табигать бер закон буенча яши. Бөтен нәрсәнең нигезен бер авырлыгы бергә тигез булган атом тәшкил итә. Менә бу башлангычның бер икәнен күрсәтә инде. Менә бүген иң чибәр дигән кыз бар икән, бөтен җегетләр аңа гашыйк икән, Алла Тәгалә аңа иртәгә акылын алып куя икән, аңа беркем дә борылып карамый. Иң чибәр дигән җегет бар икән, Алла Тәгалә аның акылын булып алып куя икән, аңа да беркем дә икенче көнне борылып карамый. Әлбәттә, менә кешенең тәне дә бар. Тән булгач, кешедә нәфес тә бар, теләк тә бар. Менә тәнне нәрсә белән ныгытабыз? Әлбәттә, менә спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Әйбәт итеп яхшы ризыклар ашарга кирәк, сәламәт ризыклар. Эшләргә кирәк, физик хезмәт белән шөгыльләнергә кирәк. Менә ике кеше сабан туе җитәр алдыннан ике җегет көрәшәсем килә дип, берсе күп итеп ашап урын өстендә ятса, берсе көн-төн чалып эшләсә, тренировкага йөрсә, кайсысы җиңә? Әлбәттә, тренировкага йөргәне. Менә шуңа күрә без ялкауланмаска тиеш. Менә Алла Тәгалә Адәм галәйһиссәламне яраткач, Адәм галәйһиссәлам уң ягына караган, бик гүзәл бер зат күргән. Субханалла, син нәрсә, мин сәламәтлек ди икән. Кая керәсең, тәнеңә керәм. Сул ягына караса, әстәгафирулла, син нәрсә, мин авыру, кая керәсең, тәнеңә керәм. Адәм галәйһиссәлам әйткән, анда сәламәтлек бар бит дигән, авыру әйткән, мин кергәндә ул чыгып торыр дигән. Адәм галәйһиссәлам әйткән, син шушындый күңелсез әйбер миңа ничек керерсең дигәч, мин сиңа яраткан әйберең аркылы керермен дигән. Менә беребез баллы ярата, беребез майлы ярата, беребез күп ашарга ярата, беребез тик ятарга ярата. Менә кибеттән дә Жвачка кирәк, чупа-чупс кирәк, фәлән кирәк, тегән кирәк. Менә шушы без яратабыз дигән әйберләр аркылы безгә кергән авыру керә. Шуңа күрә ризык хәләл һәм нык булырга тиеш. Ясалма кибеттәге теге кәгазьгә төргән ялтыравык, баллы ясалма әйберләр ул безнең тәнебезне ныгытмый, сәламәтлекне арттырмый. Әлбәттә, менә тән белән акыл гына түгел, кешенең җаны да бар. Җан көчле яки көчсез була алмый. Менә кеше берәү гыйлемрәк, берәү наданрак булырга мөмкин, берәү көчлерәк, берәү көчсезрәк булырга мөмкин. Әмма җан ул көчле я көчсез булмый. Ул мәңгелек итеп Алла Тәгаләне яраткан. Менә ул җан я саф була, я пычрак була. Менә Алла Тәгалә нәрсәләрне безгә харам дип әйткән, менә ул җанны пычрата. Алла Тәгалә нәрсәләрне безгә эшләргә кушкан, менә намаз, ураза, зәкят, хаҗ, алар менә безнең җаныбызны чистарта. Габдулла Тукайның шигыре бар ич. Төрләнә өсте-өстенә рух, һич хозур вөҗданга юк, ни сәбәп бу дөньяда тәнгә мунча бар, җанга юк диеп. Менә безнең, димәк, җанны менә без Алла Тәгалә кушканнарын үтәп, гыйбадәт белән пакълый алабыз. Менә пычакны карасаң, пычакны аласың. Пычакны бит былай караганда ул бер дигән инструмент шикелле инде. Яшь бала килә башласа, пычакны алып куялар, чөнки ул кулын кисә. Җинаятьчедән яшереп куялар, ул аның белән җинаять яши. Ә акыллы кеше тиешенчә файдалана ала. Әгәр җаны бозык булса, кешенең җаны пычрак булса, ул Алла үзенең гыйлемен һәм тәнендәге көчен начарлык эшләүгә тота торган була. Аның белән идарә итүче чөнки җан. Менә шуңа күрә җан бик мөһим. Менә безнең җаныбызны пак тотар өчен, җаныбызны тәрбияләр өчен Алла Тәгалә безгә дин дигән юлны биргән. Шуңа без аннан тайпылмаска тиеш. Ә инде менә җанны чистарта, пычрата торган ул гамәлләр, алар 8 төргә бүленәләр. Намаз, ураза, хаҗ, зәкят, без аларны мәҗбүри үтәргә тиеш, мисал өчен. Менә алар чөнки җанны чистарта торган иң зур механизмнар. Намазны аларда вә зикруллахи әкбәр диде. Күңелне чистарта торган иң бөек гамәл ул намаз диде Аллаһ Тәгалә. Менә шуңа күрә менә без бу гамәлләрне дә карап, әлбәттә инде менә күңелне чистарта торганнарын ул кечкенә генә булса да менә мисал өчен утырып ашыйсың. Үзеңне тыйнак тотасың, әдәпле тотасың. Менә алар былай караганда кайвакыт кечкенә генә әйбер шикелле. Әмма инде менә югары математика дигән фән бар, анда әйтелгән кечкенә генә әйберләрне бик күп тапкыр кушсаң, зур әйбер барлыкка килә дигән. Менә кайвакыт кечкенә генә саваплы әйбер дисәң дә, аны еш эшләгәч, син зур савапка ирешәсең. Пәйгамбәр саллаллаху әйткән, зур гөнаһларны кечкенә гөнаһ эчендә яшердем, зур савапларны кечкенә савап эчендә яшердем дип. Шуңа күрә савабы әз генә дип түгел, без әзме күпме саваплы икән, ул әйберләрне эшләргә тиеш. Тыелган икән, аннан тыелырга тиеш. Шунсыз, шунсыз күңелне тәртипкә китереп, җанны тапаклап булмый. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.